Краснокама районы булган, Марахатлым. Бу Кызылтаңның инициативасы белән, как бы, дип шутлана инде, Кызылтаң газетасының үткәрәләр район көннәре, имеш. Ну, без булдык Стәлбаш районы көндә, ап килгәннәр артистлар һәм монда яшәгән татарларны билет нидә Нурда булды. Мин уйлыйм, ул бер яктан бер бик зур чара түгел, әмма барып карарга нәрсәдер буладыр дип уйлыйм. Менә искә алыгыз, Нурда ел ай сайын була. 24 апрельдә бара, мына Благовар районы. Благовар районы була, әйе. Как, 17 майда дип әйтте. Юк. Кызылтауның җирле кичәләре. Әйе. Ну, анда эшләре 24 апрельдә була бу. Бик сайрак дип әйтәм инде, бик 24. Шуңа карамастан, әзмә шунда нәрсәдер. Ну, башкортларның барыр сарыгы кайный шуңа. Шулаймы? Анда дружба народов. Дружба народов алар ясадылар инде анда. Безнең районда иң беренче килеп чыкты, беренче булып башкортча ней? Биючеләр. Шуннан соң урысча, безнең карап торам, безнең Стәлбашның безнең апалары. Бөтенесе татарлар, капушниклар киеп, урысча җибәрәләр. Ну, мәгънәсезлек страшный инде. Ну, шуннан инде все-таки башкортча, татарча китте инде. Ну, менә барып сез карасагыз бүтән районнарны бик әйбәт булыр ия.